5-нчы группа булып саналабыз. Мен җитәкче Алимулла хәзрәт. Кайсы яктан? Каматамагы районыннан. Көпчелек инде Шалладан безнең группада инде хәерле сәфәрләр булса иде. Siz ничә кешене җитәклисез? Без 44 кеше. Шалладан да бар, Азнакайдан да бар. Ничек бүленде соң булай кешеләр? Biz Zümrüt'ü hacda bizge bölüp berdiler. Çünkü Şallı'da bir gruppadan köp, anda 70 kişiden artıp, şu anki kurumunda indi Şallılarını da ortalay bölüp çıkaydı. Birinci takla barasızmı? İkinci mi? Yok, men ikinci takla. İkinci takla. Bu yılda jitekçi bulup barasın diye. Bu yılda jitekçi olur. Birinci mertebe baram, indi Allah kabul etsin. Bik barırga tilagim var idi, mine Allah'a şükür hazır barırga mümkünlük doğdu. İndi isen sayırıp qaytarga yazsın dip duram. Көптән ниятлаган идегез соң монда уйлар. Bir gün dillap niyetlegen idim. Baribir jıyılırga kirek, jıyınırga kirek. Şoňa görä mine wagt җитте. Allah'a şükür indi isen sağına mine. Әнчек Казан аша китәсез Сания ханым. Казан аша Россиянең төрле шәһәрләреннән Россиядә яшәгән кеше. Барсы да Казан аша бара ала икән. Шулай итеп телефон аша шалтыратып бәйләнешкә кергән идем. Мөмкин диделәр. Менә шулай итеп насип булды. Без 2 кеше, мин Худагый белән барам. Ничә жулык бәяме сездә дә шундый бәяме? Шулык бая Казан бәясе. 155 мең. Безгә әз генә кимрәк тә булды әле. Әз генә. Шулай булса да менә инде Аллаһка Ниндер махсус өйрәтүләр булдымы соң? булды. Махсус өйрәтүләр. Без алданрак килдек. Алдан килеп мәчеткә йөрдек. Өйрәтүләрне дә, китапларны укыдык. Инде әзерләнеп барасың әлбәттә. Әзерләнмичә генә хаҗга барып булмый. Ну, сез инде журналист та булгач, язучы да булгач. Шулай инде. Нинди теге хисләр соң шуннан да? Хисләр бер яктан тынычлык. Әлбәттә, дулкынлану бар, әмма ләкин ничектер барсына да ышанабыз, бар да әйбәт булыр дип, һәм үзебезнең көчкә дә ышанабыз, барсында хош гамәлләрен кылырга Аллаһ ярдәм итәр дип ышанабыз. Амин, амин, амин. Беренче уй кайчан туган икән, кемдер күргәчме, нәрсә ишеткәчме? Минем уемда барыбер ислам диненә карата бик зур хөрмәт, мәхәббәт. Менә Худайга шөкер, уйлаган уйларымна теләк кенә кирәк икән. Теләк булса, тормышка ашырырга. Ягъни бәясеннән, арасыннан, ераклыгыннан куркырга кирәкме? Бер нәрсәдән курыкмыйм. Бары тик теләк кирәк. Теләк кирәк, ният кирәк. Менә шул ният булгачтан инде яңадан исән тойырып кайтылса алда Амин. 20 көн буласызмы? 25 көн булырга тиеш. Но безгә әйттеләр, инде без соңрак китәбез, чөнки төркемнәргә бүлгәннән соң инде безнең төркем Иң ахырдан? Ахыргысы ук түгел, бездән соң тагын бер төркем була әле. Безгә әйттеләр 22 көнгә сузыла дип инде. Алла бирсә инде Мөхәммәд пәйгамбәрнең каберендә дә булырга тиеш, без Мәккә, Мәдинәдә дә, һәм инде хаҗ булырга тиешле барлык урыннарда да булырга тиеш. Язып чыгасызмы соң Алла бирсә Алла бирсә? Кем белә? Ходай кулында. Ходай кулында. Шулай. Язырга ният бар. Шулай. Инде менә мин Фәүзия Бәйрәмованың китабын алып, аны тулысынча укып чыктым. Берничә мәртәбә бер генә кат түгел, ул кайда булганда китап язып барган инде үзенең көндәлеген. Менә минем дә уемда бар шулай. Мөмкин булса, көндәлек рәвешендә нәрсәмә язып чыгарга хәтта. Амин, амин, амин.